20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеш. Қазір болашақ темалар турында. Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендәге Татарстан делегациясының Азәрбайҗанга эшлекле сәфәре дәвам итә. Безнең республика белән Азәрбайҗанда элемтәләребез яхшы. Безнең компанияларыбыз монда эшли. Ике республика тарафыннан оештырылучы икътисади форум эшлекле очрашулар турында тулырак Шулпан Касыймова. Ишек аларынан кар чыгару өчен яңа түләү. Biz нәрсә өчен түләргә тиеш? Монда бит дворник өчен түлибез бит инде без. Өстәмә түләү кертү законлымы? Рүзәл Шарипов ачыклады. Татарстанлыларның гомер озынлыгы арткан, үлүчеләр саны кими. За 10 месяцев ожидаемая продолжительность жизни составила 73,8. Шикләүләр һәм өлешчә мобилизация сәламәтлек саклау тармагына нинди йогынты ясаган? Бу хакта Алия Хайретдинова. Кышкы чорда янгын куркынычсызлыгы буенча нинди таләпләрне үтәргә кирәк? Как бы мы ни говорили, но если гражданин игнорирует требования пожарной безопасности, рано или поздно у него в его жилом доме произойдет пожар. Күңелсез хәлләр булмасын өчен коткаручылар нинди киңәшләр бирә? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Татарстан делегациясының бүгін Азербайжанға эшлекле сәфәре тамамлана. Аның составында президент Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә 40 предприятие башлыклары катнаша. Республиканың төп оешмалары җитәкчеләренең Бакуга баруы Татарстанның сәүдә-икътисади өлкәдә аларга зур өметләр баглавында күрсәтә. Узган гасырның икенче яртысында Татарстанны еш кына Баку белән чагыштыра торган булалар, чөнки ул чакта бездә нефть күпләп табыла. Хәзер Татарстан белән Азербайҗан арасындагы хезмәттәшлек зур түгел, мөмкинлекләр күп. Рөстәм Миңнеханов Азербайҗан президенты Илхам Алиев белән бүген шул турда сөйләште һәм анда яшәүче милләттәшләребез белән дә аралашты. 3 сәгать самолетта очканнан соң Татарстан делегациясе Баку аэропортына килеп җитте. Сәфәр программасы шактый бай. Иң беренче эш итеп аларны Каспий диңгезе яр буендагы үзгәрешләр белән таныштыралар. Вода просто ушла. Сейчас немножко вода с понижением. Шәһәр үзәгеннән Мәңгелек ут комплексына юл алдылар. Монда Рөстәм Миңнеханов Азәрбайҗанның гомуми милли лидеры, хәзерге президентның әти-әнисе Гейдар Алиев һәм аның хатыны Зарифа Алиева каберләренә чәчәк салды. Соңыннан Рөстәм Миңнеханов Азәрбайҗан президенты Илхам Алиев белән очрашты. Ул аңа Татарстан белән Азәрбайҗан арасындагы элемтәләрне ныгытуга керткән өлеше өчен рәхмәтен белдерде. 2021 ел нәтиҗәләре буенча ике республика арасында товар әйләнеше 70 миллион доллардан да күбрәк. Бу елның беренче ярты елында ул 2 тапкырга арта, 60 миллион доллар. КАМАЗ җәмгыяте аларны автомобильләр һәм запас частьләр белән тәэмин итә. Ганжа автомобиль заводы белән бергәләшеп эшлиләр. Алар КАМАЗның рәсми дистрибьюторы. Хезмәт күрсәтү буенча ике үзәкләре бар. Тиздән өченчесе төзеләчәк. Бүген Идел-Каспий бассейнының транспорт һәм логистика мөмкинлекләрен файдалану турында да сөйләштеләр. Рөстәм Миңнеханов Азәрбайҗандагы татар оешмалары вәкилләре белән дә очрашты. Аны милли ризыгыбыз шәкшә һәм татар биюе белән каршы алдылар. Азәрбайҗанда яшәүче татарлар тарихына багышланган күргәзмә дә әзерләнгән. Устав татарского общества Яналь. Биредә барлыгы 27 мең татар яши, берничә иҗтимагый оешма эшли. Бу яшьлек татар яшьләр үзәге, туган тел, татар мәдәнияте җәмгыяте, Ак калфак татар хатын-кызлары җәмгыятенең Азәрбайҗандагы бүлекчәсе. Татарстан президенты безне тарихи яктан җылы дустанә мөнәсәбәтләр бәйли ди. Сезнең кебек кешеләр булмаса, без безнең телебезне, үзебезнең динебезне, үзебезнең милләтебезне югалтабыз. Бер кеше дә сезне монда көчләп китермәде, сез үзегез шушы үзебезнең милләтне саклыйбыз. Үзебезнең ана телебезне саклыйбыз дип тырышып йөргән кешеләр сезгә, бик зур рәхмәт сезгә, безгә түгел сезгә. Эшлекле сәфәрнең тагын бер төп чарасы ике республика тарафыннан оештырылучы форум. Очрашуга сәнәгать оешмалары җитәкчеләре, шулай кече һәм урта бизнес вәкилләре дә җыелды. Рөстәм Миңнеханов югары технологияләр, медицина, судны, автомобиль төзү һәм нефть химиясе өлкәсендәге хезмәттәшлек өчен зур мөмкинлекләр булуына сызыклады. 1940 елларда Татарстанны да икенче Баку дип йөрткәннәр. Ул вакытта бездә Ромашкино нефть ятмалары табылды. Бүген барлык сәнәгать продукциясенең яртысы экспортка чыгарыла дип президент. Активно работаем с внешним миром. Большое внимание уделяется инновациям и новым технологиям.
Республика Татарстан один из лидеров в рейтинге состояния инвестиционного климата в России. И, конечно же, в наших многих проектах принимают участие иностранные компании. Татарстан Азербайжанның иктисади партнерлары арасында алдынгы урынны били. Азербайджанская республика поддерживает торгово-экономические связи. Азербайжан Республикасы Россияның 80 төбәге белән элемтәдә тора. Шуның 20-се белән сәүдә икътисади, фәнни технология һәм мәдәният өлкәсендәге хезмәттәшлек турында килешү төзелгән. 4 субъект шул исәптән Татарстан белән хөкүмәтара комиссияләр булдырыла. Соңыннан Рөстәм Миңнеханов Азербайжан премьер-министры Али Идаят белән дә очрашты. Алар ике республика арасында элеккеге президентлар Гейдар Алиев белән Минтимир Шәймиев тарафыннан дустана мөнәсәбәт урнаштырылуына сызыклый. Ул мирасны саклау төп бурычыбыз дип белдерделәр. Азербайжаннан Шулпан Касымова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстан әлеме көне. Яшел, ак, кызыл төстәге дәүләт символы. Ул 1991 елның 29 ноябрендә кабул ителә. Флагтагы төсләр Татарстанны якты ниятле, үзенең киләчәген тәэмин итә алучы яңарыштагы төбәк итеп гәүдәләндерә. Бүген Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин КФУда студентлар, мөгаллимнәр һәм республика президенты каршындагы Геральдика советы әгъзалары белән очрашты. 31 ел элек фикер алыша кабул ителгән дәүләт символына республика халкы нинди мәгънә сала, кемнәр аны кая барса да үзе белән Бу хакта Гөлнә Сайфетдинова. Беренчеләрдән булып бүген татарстанлыларны Рөстәм Миңнеханов үз телеграм каналы аша котлады. Ул 31 ел элек булган тарихи датаны искә ала, ролик урнаштыра. Президент Бакудан торып тәбрикләде. Блогер эшмәкәр яшьләр парламенты әгъзасы Азат Кашапов Татарстанда яши. Бүген флаг көнен Төркиядә диңгез буенда каршылды. Кая гына барса да Татарстан әләмен үзеннән калдырмый. Җәмгыятебезнең бөтен символларында күп нәрсәне аңлата. Ул да булса герб, гимн, байрак. Һәм шуңа күрә кайсырга барсам да мин байракны үзем белән алырга тырышам. Мәсәлән, хәзер мин Төркиянең Анталия шәһәрендә күргәнегезчә һәм байрак үзем белән. Ул үзен әлемнең яшьтәше дип тә атый алыр иде иртәгә туган көнедә. Беренчедән байрак минем өчен Татарстанның туган җиремнең кисәге кебек һәм инде үземдә һичшиксез мин Татарстанның өлеше дип хис итәм. Икенчедән мин республикабыз белән Татарстан белән бик горурланам һәм кая барсам да татарлар Татарстан турында сөйлим. Беренче көн алдан дусларымның берсе син мине үзең дә белмичә байракны үзем белән алырга өйрәттең диде. Һәм мин бу фактка бик шатлы һәм бу сюжеттан соң мондый кешеләр таны күмәер дип ышанып калам. 31 ел элек төшерелгән истәлекле фото. Бер төркем депутатлар флагның конкурс үрнәген югары совет бинасы өстенә беркетеп куя. Күп санлы вариантлар каралганнан соң 1991 елның 29 ноябрендә Татарстан югары советы яшел, ак, кызыл төстәге әлемне раслый. Долго спорили по самому флагу нашей республики, который появился у нас в Татарстане и был принят практически абсолютным большинством депутатов того созыва. Яшел язның яшеллеге яңарыш билгесе, ак паклык, кызыл төс энергия, көч тормышны аңлата. Аның авторы рәссам Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге лауреаты Тавил Хаҗи Әхмәтов. Татар халкы һәм Татарстанның дәүләтчелеге музеенда бүген флаг тарихы белән танышып йөрүчеләрне дә күрергә мөмкин иде. Безнең дәүләтчелекне билгели, безнең Татарстанны инде үзебезнең ил күләмендә дә һәм халыкара масштабта да аны аерып күрсәтә. Республика байрагы көнендә КФУда Фәрит Мөхәммәтшин студентлар, мөгаллимнәр һәм Геральдика советы әгъзалары белән очрашты. Татарстан президенты каршындагы Геральдика советы 20 ел элек оеша. Тастырның 100 еллыгы, исламны рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы кебек юбилей даталарына әзерлектә фәнни методик ярдәм күрсәтү, муниципаль символика буенча эшләрен билгеләп үтте парламент башлыгы, дәүләт бүләкләрен тапшырды. Дуслык ордены Геральдика советы рәисе Рамил Хайретдиновка, фидакар хезмәте өчен медале аның урынбасары Радик Салиховка бирелде. Шулай ук Геральдика өлкәсендә эшләүче башка хезмәткәрләргә Тастырның 100 еллыгы медальләре тапшырылды. Быел гербка 30, флагка 31 ел. Бу дәүләтнең бөек символлары. Алар ватанпәрвәрлек кенә түгел, ватаныңа карата җаваплылык тәрбияли ди Фәрит Мөхәммәтшин. Дәресләрдә һәрбер атна башында җыелышып, гимнны җырлап, әйтик, флагларны күтәреп, без яшьләребезне берләштерәбез һәм патриотик рухларын күтәрәбез. Нигә дигәндә, аларның бүгенгесе һәм киләчәге күп милләтле, күп динне республикаларда, субъектларда, Россиядә без аларны менә берләштерү мөмкинлеген табып, шулай итеп эшне кырдык. Татарстан флагы республикада яшәүче һәркем өчен кадерле һәм якын. Татарстан республикабыз менә аның
Biz kim икәнне күрсәтә. Башка ниләр белән бу да булмый. Без бөтенебез бер Татарстан икәнне. Татарстан флагын күргәч, мин горурлык хисен тоям. Куда-то уезжаешь и видишь свой флаг, очень радостный, гордость за свой Татарстан любимый. Ул бүген биналарда җилферди, аны урамда да, спорт чараларында фанатларның республика көнендә кунакларның битендә дә күрергә мөмкин. Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Казан халкы ишек алларыннан карны чыгарган өчен өстәмә түли башларга мөмкин. Шәһәрнең кайбер күп фатирлы йортларында шундый игъланнар барлыкка килгән инде. Моңарчы идарәче оешмаларның күпчелеге карны эретеп кенә куя иде. Хәзер аны төеп чыгарган өчен халыкның түли башлавы ихтимал. Фатирны 1 квадрат метр өчен 27 сум түләргә тәкъдим итәләр. 2 бүлмәле фатир өчен якынча 1000 сум булачак. Әлегә яңалыкны халык белән очрашу, фикер алышка кертергә җыйналар. Идарәче компанияләрнең моңа хукукы бар микән соң? Мәсьәләгә Рүзәл Шарипов ачыклык кертергә тырышты. Я сейчас собрание посмотрю, когда будет. Казанның Рихард Зорга урамындагы 49-нчы йорт бирдә кичә белдерү тактасына яңа игълан илгәннәр. Идарәче оешма халыкны 9 декабрьдә җыелышка чакыра. Анда ишек алдындагы карны чыгарган өчен өстәмә сумма күләмен карарга җыйналар. Никто не согласен, весь дом не согласный. Ишек алларындагы сукмакларда менә мондый кар өемнәр дә барлыкка килә башлаган. Билгеле, әлегә явым төшүннәр күп булмады, шуңа да алар зур түгел. Ләкин бирдә яшәүчеләр киләчәктә менә шушы кар өемнәрен ишек алларыннан чыгарыр өчен бер төрле күләмдә түли башларга мөмкин. Игъланда язылганча, фатирның 1 квадрат метрыннан 27 сум күздә тотыла. Зоя Жаббарованың фатиры якынча 50 квадрат метрлы дип алсак, ул 1400 сум тирәсе өстәмә түләргә тиеш була түгелме? Зурракларында 2000 сумга җитәргә мөмкин. Biz нәрсә өчен түләргә тиеш? Монда бит дворник өчен түлибез бит инде без. Дворник чистота бит инде. Тагын нинди нәрсә өчен түләргә белмим. Кто будет за это дело? Конечно, против. Өстәмә түләү ни сәбәпле барлыкка килә, ни өчен аны быел кертергә булганнар. Без йортның идарәче компаниясенә юл тоттык. Тик монда җавап бирүче булмады. Барысында халык белән җыелышта аңлатачакбыз диләр. Тик соңыннан үзләре шалтыратып мәсьәләгә ачыклык керттеләр. Собственники обращались, говорили то, что Элек бу йортларда яшәүчеләр ни өчен карны газон өстенә иясез дип зарлана иде. Элеккеге тарифларда аны ишек алларыннан чыгаруга акча каралмаган иде бит. Шуңа күрә без өстәмә түләү кертергә булдык. Халык аны җыелышта кабул итсә, карны чыгарачакбыз. Каршы килсәләр, барсы да элеккечә калачак. Быелның сентябреннан Россия хөкүмәте тарафыннан йорт территорияләрен карап тоту өчен яңа таләпләр гамәлгә кергән. Ишек алды бу йортта яшәүчеләрнең милке булып санала. Шуңа аның торышы өчен бирдә яшәүчеләр үзләре җаваплы диелә документта. Күрәсең, идарәче компанияләр шушы карарга нигезләнеп эш итә дә. 9% тариф. Тарифларны декабрьдән болай да 9% арттыралар. Карны чыгару өчен дә өстәмә түлисе булса, квитанцияләрдәге сумма гаять зурга китәчәк. Мин үзем торак коммуналь хезмәтләр өчен аена уртача 4000 сум түлим. Яңа таләпләр буенча 2 тапкырга артачак. Дәүләт торак инспекциясендә искәртүләренчә, квитанцияләргә кергән элеккеге тарифлар нигезендә идарәче компанияләр карны бары тик эттереп куярга гына тиеш. Аларны чыгару өчен өстәмә хезмәт кирәк. Ләкин монда бер сорау җавапсыз кала. Моңарчы ни өчен ул кар өчен беркем дә түләмәде соң? Час работы погрузчика это... Карны бер сәгать төягән өчен 5-7 мең сум акча кирәк. КамАЗның бер рейсы да уртача 5 меңгә төшә. Буларның барсы өчен дә акча кирәк бит. Хәзер идарәче компанияләр халыкның фикерен белү өчен җыелышлар үткәрә. Выставление платы собственникам без решения. Йортта яшәүчеләр белән җыелышта фикер алышмыйча яңа тарифны кертеп булмый. Әгәр халык моңа каршы чыгып, ул кабул ителмәсә, идарәче компаниянең бирдә яшәүчеләрне судка бирергә хокукы бар. Чөнки алар йорт яны территориясен тиешле дәрәҗәдә карап торырга тиеш. Чтобы снег вывозился. Ләкин халык ишек алларыннан кар чыгарудан баш тартырга да хокуклы ди юристлар. если жильцы не согласны. Йортта яшәүчеләр җыелышта кар түгүгә каршы да чыга. Халыкны өстәмә хезмәтләр өчен түләү кертергә мәҗбүр итәләр икән. Алар Роспотребнадзор идарәсенә һәм прокуратурага шикаят язырга мөмкин. Карны чыгарган өчен тариф ничек исәпләнә? Бу әлегә халыкны борчыган төп сорау. Чөнки Казанда кар чыгарган өчен түләгән торак комплекслар бар инде. Алар берничә ел элек җыелып шундый карар кабул иткән була. Тик Светлая долинада бер бүлмәле фатир өчен аена якынча 67 сум түлиләр. Зоргада ул кара исәп белән генә дә 1000 артырга мөмкин. Тагын бер сорау. Декабрь карсыз булса, шундый ук сумманы чыгарып салырга туры киләчәкме? Рүзәл Шарипов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.
Бүгін түніне Татарстанда урыны білән температура минус 19 градусқа қадар төшәк, көндіз 12-14 тирәсе болыр деп фаразлана. Суытқаш республикада янгыннар саны да кискен арта, айыныш хәлләренең сәбәбе йортларда түзүк булмаган, тиешле таләпләргә туры килмәгән җылыткыч җиһазлар куллану, янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәү. Узган кышта район шәһәрләрдә 2000-гә якын янгын чыккан, аларда 79 кешенең гомере өзелгән. Ут күздән саклану өчен нинди таләпләрне үтәү мөһим соң? Бу хакта Илдар Сафиуллин. В каждом доме, в частном доме, желательно иметь огнетушитель такого формата. Эмиль Янгулатов 30 елдан артык Казан шитендәге Северный бистәсендә шәхси йортта яши. Бу торак пунктта янгыннар еш булып торады. Хуҗа фикеренчә, һәр йортта уттан саклану чаралары булырга тиеш. Иң мөһиме тиешле таләпләрне үтәргә кирәк. Песок — основное средство пожаротушения. Хуҗалыкта огнетушитель, кым янгын чыгуны кисәтүче җайланмалар булу төп кагыйдә. Йорт эчендәге электр чыбыкларының төзеклеген карап торырга, кыска ялганыш булса тиз арада алыштырырга. Өйдәге мунчадагы мишләрнең теләсә кем ясаганын түгел, кибеттән иминлек таләпләренә туры килгәнен сатып алырга кирәк. Установлены соответствующим требованиям. Всегда мы рекомендуем. Кышка кергәндә йорттагы электр җиһазларын тикшереп чыгарга кирәк ди коткаручылар. Янгыннар нәкъ менә шушы чорда арта, чөнки өйләрне җылытырга дип үзләре ясаган төзек булмаган җайланмалар кушалар. Шул сәбәпле октябрьдән март аена кадәр янгыннар 34%-ка арта ди белгечләр. За первый октябрь и ноябрь, то... Әле кыш башланагына нәтиҗә ясарга иртәрәк. Хәзер халык бу мәсьәләгә сакчыл карый. Узган ел кыш айларында гына 3000-гә якын янгын булган. 83 кешенең гомере өзелгән. 89 кеше төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәтләре алган. Узган 11 айда Татарстанда 4526 янгын очрагы теркәлгән. Анда 107 кешенең гомере өзелгән. Коткаручылар әйтүенчә, сәбәп ут белән саксыз эш итү, электр җиһазларын дөрес кулланмау һәм янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәүдә. Коткаручылар фикеренчә, менә шундый беренче карашка бик гади һәм кечкенә генә булып тоелган әлеге җайланма янгында кешеләрнең гомерен саклап калырга ярдәм итә. 2016 елдан бирле Татарстанда 130 меңнән артык йортка менә шундый җайланма урнаштырылган. Аның эшләү тәртибе бик гади. Йортлардагы түбәләргә беркетеп куела һәм инде бина эчендә ниндидер төтен сизелә башлый икән, ул шундый сызгырган тавыш белән менә шулай кычкыра башлый. Һәм инде мисал өчен төнлә йоклап яткан җирдә кеше шушы тавышны ишетеп уянып, чыгып качала һәм үзенең гомерен саклап кала дигән сүз. Мисал өчен 10 көнлек яшел үзәндәге янгында шушы җайланма тавышын ишетеп күп фатирлы йорттан 26 кеше чыгарга өлгергән. Шуларның 8-е балалар. Күп очракта янгында өлкәннәр һәм балалар зыян күрә. Шуңа улларга игътибарлы булырга, сабыйларга кечкенәдән куркынычсызлык кагыйдәләрен аңлату мөһим ди коткаручылар. Әйтик, төтеннән өстәл астына яки шкафка качырга ярамый, урамга чыгарга кирәк. Ни в коем случае не запирать детей, значит, одних. Балаларны үзләрен генә бикләп өйдә калдырмасыннар иде. Бик куркыныч мисаллар бар. Әйтик, баланы әти-әнисе өйдә йозак белән бикләп калдырып, район үзәгенә киткән. Янгын чыга, бала гомере аяныч тәмамлана. Иминлекне көчәйтү максатыннан 2023 елның мартыннан Россия хөкүмәте карары нигезендә күп балалы гаиләләрдә һәм социаль яктан авыр тормыш хәлендәге кешеләр яшәгән йортларда янгын яки төтен чыгуны кисәтүче җайланмалар кую мәҗбүри булачак. Илдар Сафиуллин, Владимир Гурьянов, Яңа гасыр каналы. Татарстанда балаларга җилек күчереп утырта башлаганнары. Ярчалының 5-нче шәһәр хастаханәсе яңа биналы булачак. Республикада үлүчеләр саны кимегән. Татарстанда илкүләм проект ничек тормышка ашырыла? Бүген министр Марат Садыйков еллык эшкә нәтиҗә ясады, киләчәккә планнар белән уртаклашты. Быел сәламәтлек саклау илкүләм проектына якынча 4 миллиард ярым сум бүленгән. Иң күп өлеше беренче звеноны заманчалаштыруга тотылган. Киләсе елга нинди яңа объектлар төзеләчәк, кадрлар кытлыгы бармы, шикләүләр сәламәтлек саклау тармагына нинди йогынты ясаган? Бу хакта тулырак Валия Хайрединова. Ярдәмне вакытында һәм тиз арада күрсәтү. Бу Татарстан санитар авиация бүлегенең төп максаты. Медицина хезмәткәрләре карамагында 2 вертолет, Ансат һәм Робинсон. Санавиация дигәч, без нәкъ менә вертолетларны күз аллыйбыз, әмма санитар авиация бүлегендә менә мондый ашыгыч ярдәм күрсәтү машиналары да бар. Алар алтау, аларны инде һава торышы начар булганда кулланалар, тотрыклы икән медицина хезмәткәрләре вертолетларга күчә. Шул рәвешле быел 165 кешенең гомерен саклап калганнар. Республика клиник хастаханәсенә авыруларны ерак районнардан тиз арада вертолет белән алып килгәннәр.
крайний на этот год 168 вылет. Салкыннар башлану сәбәпле быел вертолет белән эшне туктатып торабыз. Бер генә очасы калды. Планны арттырып үтәдек. Моның өчен бар мөмкинлекләр дә каралган. Татарстанның мәйданы бит бик киң, Казан да нәг уртасында түгел, кемгә якын, кайбер районнарга ерак. Менә монда санавиация ярдәмгә килә дә инде. Это как раз и спасает авиатехника. Ерак араларны якын итеп авылларга мобиль сырхауханәләр йөрде. Быел табиблар 24 районда булган 26 мең кешенең сәламәтлеген тикшергән. Сәламәтлек саклау тармагының беренчел звеносын заманчалаштыру буенча беренче эшлектә Соба, Этнә, Бөгелмә, Аксубай, Кукмара, Мамадыш, Түбән Кама артта калганнар. Моңа аерым игътибар кирәк дип ассызыклады министр. ФАП сырхауханәләрдә сыйфатлы ярдәм юк икән, гомер озынлыгы да артмаячак. За 10 месяцев ожидаемая продолжительность жизни Быелның 10 айын алсак, Татарстанда гомер озынлыгы 74 яшькә якынлашкан. Идел буе федераль округында без беренче, Россиядә 10нчы урында. Узган ел гомер озынлыгы нибары 71 яшь иде. Кол кушырып утырырга ярамый, киләчәктә дә бу юнәлештә эшләргә кирәк. Татарстанда үлем статистикасын карасак, беренче эшлектә йөрәк авырулары, яман шиш, таҗлы вирус, инфаркт, инсультлар белән көрәшер өчен Казан, Орша, Әлмәт, Бөгелмә, Түбән Кама медицина үзәкләренә махсус җиһазлар сатып алганнар. Конечно, все это позволит нам увеличить. Җиһазлар бар икән, димәк табибларның эше җиңеләя. Халыкка исә башкалага барып азапланасы юк. Заманча карашның нәтиҗәсе дә бар. Йөрәк авыруларыннан үлүчләр саны быел 5%-ка кимеде. Чаллының 5нче хастаханәсе дә яңа биналы булачак. Сүз капиталь төзекләндерү турында түгел, яңадан солып чыгу турында бара. Поручение было дано руководством республики. Йөкләмәне республика җитәкчелеге бирде. Безнеңчә яңа бина салып чыгу дөресрәк булыр. Әлегә проектын ясыйлар. Киләсе атнада Мәскәүдә депутатлар министр белән очрашу булырга тиеш. 2023-24 елның федераль программасына керер дип уйлыйм. Министр махсус белемле белгечләр кытлыгына игътибар итте. Быел җирле табиб программасы буенча 104 кеше район үзәк хастаханәсенә эшкә урнашкан. Соципотека программасы буенча 189 фатир тапшырганнар, тагын 110 бирелергә тиеш. Өлешчә мобилизация буенча 15 медицина хезмәткәре чакырылган. Часть работает непосредственно на передовой, часть работает в госпиталях. Безнең тармактан 15 егет китте. Бу өлешчә мобилизация буенча гына. Үз теләге белән китүчеләр дә бар. Без алар белән гел аралашып торабыз. Моннан кадрлар кытлыгы кичердек дип әйтә алмыйм. Аңа кадәр дә без Лисичанск шәһәренә 16 белгеч җибәргән идек. Шит ил санкцияләре дә безгә кумачауламады дип ассызыклады министр. Җиһазлар, аларга кирәкле запас частьләр Кытай, Төркиядән кайтарыла башлаган. Шул рәвешле барлык илкүләм проектлар киләсе елда да дәвам итәчәк. Бюджетның төп өлеше беренче звенога тотылачак. Дәрвишләр бистәсе, Осинова, Салават күперендә сырхауханәләр, ФАПлар, барлыгы 27 объект төзеләчәк. Алия Хайретдинова, Ләйсән Саитова, Яңа Гасыр каналы. Кудрин, Яндекста Жуков Хисат палатасында мындай кадрлар үзгәрешеннән Татарстан отар микән соң? Бу хакта Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Берәүләре гади пластикны биополимерга алыштырып табигатькә файда китерә, икенчеләре мөмкинлеге чикле балалар өчен махсус киемнәр тегән. Бүген Казанда ел инженеры конкурсының финалы башланды. Яшь һәм тәҗрибәле инженерлар үзләре уйлап тапкан проектларны тәкъдим итә, аларны тормышка ашыру юлларын эзли. Конкурсның максаты катнашучыларны туплап, тәҗрибә уртаклашу һәм яшь белгечләрне әлегә юнәлештә эшләргә өйрәтү. Быел Татарстанның төрле шәһәрләреннән 300-гә якын гариза җибәрелгән. Нефть, газ сәнәгате, машина төзелеше кебек юнәлешләрдә эшләүче 66 оешма вәкиле катнаша. 12 номинациядә 36 җиңүче ачыкланачак. Төп бүләк әлеге өлкәдәге берәр оешмада стажировка үтү мөмкинлеге. Моның өчен һәркем үзе уйлап тапкан проектын тәкъдим итә. Бүгенге көндә экологик яктан традицион пластиклар бик күп зыян китерә экологиягә. Шуңа күрә минемчә традицион пластикларны биоразлагаемый пластикларга алыштыру бик мөһим. Монда яшьләр һәм тәҗрибәле инженерлар җыелган. Сезнең бергәләшеп эшләүегез, яңа төр материаллар җитештерүгә, заманча технологиялар барлыкка килүгә, сәнәгать өлкәсендә IT мөмкинлекләр булдыруга ярдәм итә. Инженерные специальности. Тормышта инженерлар бик мөһим роль уйный. Бигрәк тә хәзерге вазгыятны исәпкә алсак, читтән кертелгән товарларны үзебезнекенә алыштыру бара. Шуңа күрә алар эшләнмәләренә ихтыяҗ зур.
Бүгін Башқалада біздің заман телевизион фестивалін яқтыртқан матбуғат чаралары хезмәткәрләрен хөрмәтләделәр. Журналистларны Татмедиа Республика агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев белән фестивальнең генераль продюсеры Дмитрий Туманов котлады. Быел біздің заман фестиваленең юбилее ул 10-нчы тапкыр оештырылды. Анда 18-дән 35 яшькәчә эшче яшьләр катнаша. Быелгы фестивальдә Татарстанның 187 оешмасында эшләүче 1400 үзешчән үз сәләтен күрсәтте. Аларның чыгышын экран аша тамашачыларга җиткерү мөһим дип оештыручылар. Бүләкләнүчеләр арасында хезмәттәшләребез дә бар иде. Татарстан хәбәрләре һәм Новости Татарстана корреспондентлары Илдар Сафиуллин белән Вероника Гайнетдинова дипломнарга ия булды. Җитәкчеләргә дә бүләкләр тапшырылды. Бүгенге шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты МИР Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Центр интегративной психотерапии «Эра». Профессиональная наркология. Анонимно. Круглосуточно. Улица Закиева, 4. Телефон 265 99 11. Внедорожники премиум-класса «Эксид» в «Канавто». «Эксид VX» от 4 миллионов 169 тысяч 900 рублей. 7 лет гарантии. Подробности в «Эксид-центр Канавто». 555 55 55. Exceed. Born for more. Откройте вклад в Акбарсбанке и получите шанс выиграть сертификат на 100 тысяч рублей на покупку бытовой техники или 3000 рублей на продукты. Подробнее на akbars.ru. С добавкой здравурни сушка куры несутся зимой, как летом. Акционерное общество Тата Агролизинг запускает программу «Трейд-ин». Обменяй выгодно старый комбайн на новый. Подробности по телефону 203 86 02. Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Гаскарова с концертом в Казани 6 декабря в культурном центре «Сайдаш». Билеты на сайте ансамбля и кассир.ру. Действует пушкинская карта. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Алло, исәнмесез? Рөстәм сездәме? Юк, бездә юк. Алло, исәнмесез? Рөстәм сездә түгелме? Минем инде аны күптән күргәнем юк. Кореев театрында премьера. Пришла Гайша по Крайханупе посоветоваться. Почему у тебя счета за электричество такие маленькие, а у меня большие? А мне Позис экономить помогает. Большой холодильник, а электроэнергию бережет. Позис. Экономный и надежный. Сделано в Татарстане. Исәнмесез, эфирда һава торышы чарылышы. Кыш үз хокукларына керде дип әйтергә мөмкин. Киләсе минутларда һава торышы белән тулырак танышырбыз. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш бөгелмә баулы азнакайда кар явачак дип фаразлыйлар. Уртача 9 градус салкын. Төньяк көнчыгыш районнарында Түбән Кама, Яршаллы, Алабугада шулай ук кар уртача 9 градуска кадәр салкын. Республиканың төньяк өлешендә Актаныш, Әгәрҗе Менделеевскида явым-төшем ихтималы зур 9 градуска кадәр салкын. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта 10 градус салкын. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә кар явачак, уртача 10 градус салкын. Чистай, Нурлат, Мамадышта шулай ук урыны белән кар көтелә 9 градуска кадәр салкын. Кышның беренче көнендә явым-төшем ихтималы зур булмаячак, көндез температура бераз югары булачак дип фаразлыйлар. Башкалабыз Казанда кар явачак, уртача 10 градуска кадәр салкын. Җил төньяк көнбатыштан атмосфера басымы терекемеш баганасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 89%. Җирнең магнит кырытыныш. Бүгенгә менә шулар. Студияда Эльвина Насыбуллина иде. Сау сәламәт булыгыз.